Тел, уйлауның коралы, уйның калыбы. Миллият бинасының нигез ташларыннан иң ныклысы тел. Телнең ичендә халыкның рухы, моңы, уй һәм тойгысы яшеренгән. Бу халкыбызның бөек улы Галимҗан Ибраһимов сүзләре. Галимҗан Ибраһимов язучы гына түгел. Ул тарихчы да, тел белгече дә, тәнкыйтьче дә, шул ук вакытта дәүләт эшлеклесе дә. Андый кешеләр дөньяга сирәк туа. Башкортстан Республикасы оештырылуының 100 еллыгына, Русия мусульманнары үзәк диния назаратының оештырылуына 230 еллыгына һәм Галимҗан Ибраһимовның фаҗигале вафатына 80 ел тулуга арналган Галимҗан Ибраһимов мирасы фәнни-гамәли конференция узачак. Чара 24 март көнне Уфа шәһәре Ихлас мәчетенең конференциялар залында сагат 9-да башланачак. Газиз кардәшләр, сезне конференцияда катнашырга чакырабыз.